أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم مسلمان kardeşler. Bir mecliste bir apa bilen сөйләшеп утырырга туры килде. Ул әйтә, мен дә кызлар гимназиясендә эшлим ди. Анда мөселман кызлары укый ди. Шушы яулык бәйләгән кызлар исәнләшә дә белмиләр ди. Аларны кем өйрәткән, кем тәрбияләгән икән? Ашап бетергәч рәхмәтләрен әйтә белмиләр ди. Менә бу мисалда күп кенә еш кына ишетергә туры килә. Намаз укыган кешеләр, диндә булган кешеләр үзләрен тәртипсез тоталар дигән сүзне. Әле берникадәр вакыт элек яулык бәйләгән кызларның тәмәке тартып торганнарын да күргәнем бар дип ишетергә туры килде. Кайберәүләр әйтә, менә фәлән кеше мәчеткә йөри ди. Безнең авылыбызның мулласы ди, ә үзе исеректи, салып йөри ди. Менә бу мәсьәләне гәзитләргә дә язып чыкканнар иде. Менә шушындый хәбәрләр еш таралып киткәннән соң кешеләрнең күңелендә шундый бер сорау туа. Ә кирәк микән соң намаз укырга, ураза тотарга, диндә булырга? Бәлки ураза тотмыйча, намаз укымыйча гына яхшы булып буладыр. Һәм еш кына бит без күрәбез, хәтта намаз укымаган, диндә булмаган кешеләрнең дә яхшы булганнарын, киң күңелле булганнарын, ярдәмчил булганнарын, елмаеп сөйләшкәннәрен, көләч йөзле, матур сүзләр белән безгә эндәшкәннәрен. Менә шулай иткәч, мөхтәрәм кардәшләр, чыннан да уйланмый булмый. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, инна салата танха анил фахшаи вал мункар. Намаз сезне фәхишлектән, бозыклыктан һәм ярамаган әйбердән тыя ди. Димәк, намаз укыган кеше шушы начарлык кылуыннан туктарга тиеш. Ул идеал, бөтен яктан да яхшы булырга тиеш. Әгәр дә ул яхшы түгел икән, ягъни тыелмый икән шушы начарлыклардан, сәбәп нәрсәдә? Сәбәп шулай ук Коръән-и Кәримдә бар. Бер заман мөселманнар бер халык янына, бер кабилә янына килгәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында бу кабилә әйтә: "Аманна ди." Ягъни без иман китердек ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга моны кайтып әйтәләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга аят иңә. Анда әйтелә: "Аманна түгел, әсләмнә" дип әйтсеннәр ди. Ягъни иман китердек дип түгел, ислам кабул иттек дип әйтсеннәр ди. Менә ислам кабул итү белән иман китерүнең арасында аерма бар икән. Мөмин кеше белән мөселман кешесенең арасында аерма бар икән. Чөнки алар икесе бер сүз түгел, синоним түгел. Аларның бар аермасы. Моның турында хәтта Тукай да әйтә. Ул әйтә, бер намаз укучы кеше турында мәчеттәге: "Килгәнсең син монда, килгәнгә күрә атаң" ди. Ягъни син мәчеткә килгәнсең иман белән түгел, шанып түгел, атаң килгәнгә, ягъни буйсынып килгәнсең. Менә бу ислам кабул иттем, әсләмтү дигән сүз, әсләмнә дигән сүз, буйсындым дигән сүз. Ягъни мин буйсындым исламның кагыйдәсенә, шәригатенә. Мин риза намаз укырга, мин риза ураза тотарга, мин риза садака бирергә. Ягъни моны эшлим мин. Әмма менә күңелемдә моны эшлисем килми, яратмыйм мин бу эшне. Менә шушындый халәттә булырга мөмкин мөселман кешесе. Намаз укый ул, әмма яратмый ул намаз укырга. Намаз укыган вакытта ул ләззәтләнми. Шуңа күрә төнлә торып намаз укый алмый ул. Әгәр дә намаз аның өчен ләззәт булса, ул төн йокысын калдырып намаз укыр иде төнлә. Чөнки сахабалар йокыларны калдырып намазга басканнар. Чөнки намаз ул безнең өчен ял булса, ял йокысын, шушы йокы ялын дөресрәге намаз алыштырыр иде. Әгәр дә мәсәлән ашау безнең өчен ләззәт булса, кеше иман китергән икән, садака бирү аның өчен дә шундый ләззәт булыр иде. Шуңа күрә ул тәмле ризыкларын кешегә садака итеп өләшер иде, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кебек, үзе ашамыйча. Ә хәзерге мөселман кешесе ашауны ләззәт итә, садака бирүне түгел. Йоклауны ләззәт итә, намаз укуны түгел. Менә аермасы шунда, мөхтәрәм кардәшләр. Иман китерү ул
күңелең белән шушы гыйбадәттән ләззәт алу дигән сүз. Мәсәлән, Коръәни Кәримдә мөэминнәр турында әйтелә, иман китергән кешеләр ди, قد أفلح المؤمنون قتلرlar мөэминнәр ди, الذين هم في صلاتهم خاشعون. Алар намазларында куркалар ди. Ягъни мөэмин кеше намаз укый дип әйтелми анда, алар үзләре намаз укыйлар. Монысы инде аның факт намаз укулары. Әмма аларның намазларының сыйфаты икенче. Алар намазларын куркып укыйлар. Куркып дигән сүз, ягъни Аллага ышанып, Алладан гына өмет итеп савабын, күңелләре белән Аллаһ Тәгалә белән бәйләнеп менә шулай укыйлар ди. Вакыты җитте, тизрәк кенә укый балыйм да, китеп барсын бу намаз дип түгел. Шуңа күрә андый кешеләр намазга бассалар, аларны бер нәрсә намаздан бүлдерә алмый. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында намаз укыган кешегә ук белән аталар. 3 тапкыр аталар аңа. Шушы угын тартып ала да намаз укуын дәвам итә. Намаз укып бетергәч, яклап яткан кардәше янына килеп, анда кемдер бар ахырсы ди, миңа аталар ди. Кардәше сорый: нишләп соң син ук белән аткач туктамадың? Нишләп мине уятмадың ди? Намазны бүлдерәсем килмәде ди. Менә бит нәрсә ди ул. Намазны бүлдерәсем килмәде, чөнки ул Аллаһы Тәгалә белән сөйләшә, аралаша. Уктан аталармы, таш явамы, аяклары арганманың, ашыйсы киләме, аңа мөһим түгел. Менә бу мөэмин кешенең халәте. Ә мөселман кешесе ул намаз укырга мөмкин, әмма аның күңеле буш булырга мөмкин. Ураза тотырга мөмкин, әмма аның уразасы ачлык булырга мөмкин. Чөнки күңелендә шушы уразаның ләззәте булмаска мөмкин. Әйттеләр бит безнең теге халыкта шундый сүз бар. Яттатыр, иман төбе таптакыр ди. Яттатыр дигән сүз, ягъни намазың синең яттатырга әйләнгән. Башыңны идәнгә бәрүгә әйләнгән. Сәҗдәнең, рükûхның басып туру, Коръән укуларының мәгънәсе югалган синең намазыңда. Менә бу халәт булган мөхтәрәм кардәшләр революциягә кадәр татар халкында. Моны күргәннәр, галимнәр, моны күргәннәр ниндидер әдәби әсәр язучылар, шагыйрьләр һәм алар шуңа игътибар иткәннәр. Җитми әле намаз укугына дип, җитми әле ураза тотугына, садака бирүгенә дип. Ә кирәк буларны ләззәт, тәм белән, рәхәт белән эшләргә. Шушы гамәлләреңнән үзеңгә күңел тынычлыгы алырга дип. Менә бу иман халәте. Иман халәтенә кызганычка каршы ирешү әлбәттә бик җиңел түгел. Шуңа күрә дә әгәр дә шушы халәткә ирешсә кеше, мөэмин дә булса, мөселман да булса, менә бу кешенең инде хылкы, фигыле, мөнәсәбәте идеаль була. Менә мондый кешедән үрнәк алырга мөмкин. Әгәр дә инде ул намаз укып начарлык кыла икән, димәк, намазы әле аңа тәэсир итеп өлгермәгән. Димәк, мөэмин халәте әле аңа килеп бетмәгән. Шуңа күрә бу кешегә карап күңелебездә тәнкыйть уянса да, монда диннең гаебе юк. Монда бу кешенең гаебе. Чөнки аның осталыгы җитеп бетми әле шушы диндә. Шуңа күрә дә ул безгә, мәсәлән, диндән китәргә, динне тотмаска сәбәп булырга тиеш түгел. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.